Хәзер сәхнәгә мен беренче сыйныф укучылары Гаяз Әхметшин һәм Эльвина Хәлиловна чакырам. Алар күбәләк дигән җыр башкаралар. Әйтәле күбәләк сөйләшик бергәләп, бу кадәр күп очып армыйсың син ничек? Мин торам кырларда, болында, урманда, уйныймын, очамын, якты көн булганда. Ничек соң тормышың, ничек көн күрмешең, сөйләп бирче тезеп, табаламсың ризык. Иркәли һәм сөя, кояшның яктысы, аш буладыр миңа чәчәкләр хуш исе.